Авылга якынайган сайын Гүзиләнең күңеле ләззәтле дә, моңсу да, үкенечле дә кичерешләр белән тула барды. Таныш басуларда инде иген өлгергән, ара-тирә комбайннар да күренгәли. Алар янына машиналар килә. Печән уручы комбайн янәшәсендә барган КамАЗны күрүгә кызның йөрәге җыу итеп куйды. Тамагына төер тыгылды, кирпекләренә ачы тамчылар сыгылып чыкты. Ул аны тәзрәгә ябышып, муены кайрылганчы борылып карый-карый узып китте. Бу әтисенең КамАЗы иде. Әти җирләгәннән бирле каберләрен дә кайтып күргәне юк бит аның. Җанның ярасы ачылды. Җан хәзер әрни иде. Таныш таулар, урманнар, юл читендәге агачлыклар, яланнар, барысы да Гөлзиләгә үпкәләп, киттең дә безне оныттың дип рәнҗеп карый төсле иде. Туган җиреңне, әткәң-әнкәң каберен, сөйгән ярыңны оныттың. Шундый кадерле, шундый изге нәрсәләрне дә оныттырырлык нинди бөек эшләр кырдың соң. Ни хакына? Төннәр йокламыйча уракы сатып, кешеләрнең рухын, язмышын җимереп акча җыю сиңа барысыннан да кадерлерәк идеме? Гөлзиләнең бу сорауларга җавабы юк иде. Туган җир ул Алла кебек. Аннан бер нәрсәне дә яшереп булмый. Ул барысын да белә. Белгәннәрен дөнья буйлап чәчеп йөрмәй, ә хисап көне кырыслыгы белән күзләреңә туры карап сорау ала. Аңа синең җавабың да, аклануың да кирәкми. Бары тик шул сорауларын гына ишет тә мәңге онытма. Әгәр шуны онытмасаң, хәерле юлдан язмассың. Күзләреңә яшь тулса да, намусыңа кер кунмас. Ә монысы иң мөһиме, чөнки намуска кунган керне күз яшьләре генә юа алмый. Гөлзилә йылы иде. Автобус авыл башына керде дә район үзәгенә кире китәр өчен борылып туктады. 4-5 кеше төште. Берсе дә кызга таныш түгел иде. Күрәсең, кунакка фәлән килүчеләрдер. Гөлзилә күзләрен сөртте дә, тынычланырга тырышып, алар артыннан иярде. Автобус ишеге төбендә җыелган авылдашлары белән баш кагып кына исәнләште. Сүз әйтерлек хәле юк иде. Авыл. Кайчандыр ул үзе бер дөнья хәтле булып тоела иде. Әле менә кечерәеп калган, йортлары тәпәшләнгән, урамнары тарайган сыман. Шәһәрнең зур сарайларына өйрәнгәнгә шулайдыр инде. Авыл. Әллә нинди мөгъҗизәле җир ул. Үзе кечерәйгән төсле тоелган саен аңа булган хисләр тирәнәя. Авыл назы җанда яз уята. Сагышлары аның соргайта. Гөлзилә үзе белә белгәннән бирле ничәмә тапкыр үткән урамнарга озак кына карап торды. Күз алдынан бала-чага, үсмер вакыты, Таһир белән йөргән мәлләр узды. Ул дәвернең шатлыклары шатлык булса да, кайгылары кайгы булмаган икән бит. Эх, кайтырга иде кабат шул чырларга. Кызның күзләренә яшь тулды. Иңнәре яралы кошның канат кагышыдай сулкылдады. Бүтәнчә түзәрлек түгел иде. Ул үксеп, елап җибәрде. Урам буйлап булай кайту мөмкин түгел иде. Аяклары авыл уртасыннан аккан инеш ягына атлады. Су буйлап кайтыр, юныр, ярдагы таллар белән серләшер дә аз гына үрдәрәк урнашкан зиратка кереп чыгар. Елга буена төшкәч, ничектер җанына җиңелрәк булып калды. Ул киткәндә сабый гына килеш калган таллар инде буын ныгыткан, кызаларны өнсез генә назлап сөеп йөрде. Яшеле уңга башлаган яфракларын учына алып, яңагына тидереп иркәләде. Ярактанрак караганда инеш талгын гына аккан кебек иде. Гөлзиләне күрүгә дулкыннар дәртләнебрәк киткәндәй тоелды. Кыз авылда яшәгән чагында басмадан йөри иде, әле аягын да салып тормастан су уртасына кереп басты. Дулкыннар назыннан үзен тамырлары яшәреп киткән агачтай хис итте. Туган җирнең саф суы белән битләрен, беләкләрен юды. Аңа
рәхәт иде. Гафу ит аны туган җире, таллары читкә тибәрмәде, дулкыннары чирканып болганмады, киресенчә, яктырыбрак киткәндәй булдылар, үз итеп, иркәләнеп, Гөлзиләгә сарылдылар. Ә кыз ул дулкынны учларына алып, үбеп узатты. Нинди гүзәл, нинди изге икән, нинди газиз икән туган җир. Гөлзилә үзенең артист булу хыялы белән янып йөргән чакларын исенә төшерде. Ул вакытта шушы авыл, шушы җир, шушы дулкыннар бу кадәр үк кадерле түгел иде бит. Киресенчә, авыл тормышы аның канатларын кайрып, аякларын бугаулап тотучы явыз бер көч булып тоела иде. Никадәр юләр булган ул чакта. Шул вакытлар өчен киң күңелле, гадел һәм талапчан туган җир алдында ул әле гәрләнеп куйды. Гөлзилә яшь аралаш елмаю аша елап атлады. Зиратка җиткәч, күңелендә ачыну, әрнү дулкыны кабат калкып, давыл куптарды. Бәхетле кешеләрне җылы өе, әти, әнисе, туганнары көтеп тора. Ә Гөлзилә, аның барлык якыннары менә монда, зиратта. Бәхетле кешеләр өенә кайта. Ә Гөлзилә зиратка. Әнисе дә, әтисе дә, Фәүзия әнисе дә, дөньяга килеп тә бер сүз дә дәшә алмыйча, кояш нурларында күрә алмыйча калган сабый да монда. Барысының да каберләре бер рәттән, йөрәкләрең ярылып үлмәле шул. Үлеп тә бергә була алмыйсың, алар янында башка урын калмаган иде. Бу дөньяда да, тегесендә дә ялгызлыкка хөкем ителгән Гөлзилә. Каберләр янына җиткәч, кыз катып калды. Ташландык хәлдәләрдер, дип уйлаган иде. Ә каберләр гөлләргә күмелеп утыра. Кемдер карап, тәрбияләп тора димәк. Кемдер. Гөлзиләнең иң газиз кешеләренең каберен кемдер түгел, ә Гөлзилә үзе кадерләргә тиеш иде бит. Ә ул талгын җил исеп куйды, үләннәр тибрәнде, яфраклар шыбырдашты. Гөлзиләгә алар шелтә булып, туган җир ул беркемне дә онытмай, сез онытсагыз да, дигән сыман булып ишетелде. Кызның тамагына төер тыгылды, буыннары йомшап китте. Ул хәлсезләнеп җиргә чүгәләде. Кичерегез мине, кичерегез, дип пышылдады ул күз яшына булып. Менә шушындагы иң якын кешеләренә аның әллә ниләр әйтәсе, шатлык кайгылары белән, күңел әрнүләре белән уртаклашасы килде. Тик Гөлзилә бер нәрсә дә әйтә алмады. Әле бер, әле икенче каберне кочаклап, үкседе дә, үкседе. Кичерегез мине, кичерегез, миңа да бит җиңел түгел иде. Кичерегез. Ул озак елады. Туган җире, якыннары алдында гәрләнеп тә, үзенең томанлы һәм авыр тормышы өчен әрнеп тә елады. Сулкылдарга хәле, сүзләрен әйтергә тавышы калмаса да, тыела алмады. Гөлзилә соңгы чиккә җитеп ярсыган иде. Аның елавы ыңгырашып калтырануга әйләнде. Кабер туфрагын тырнап, канаган бармаклары туктаусыз дерелдәде. Бераздан тәмам хәле бетеп, тонган күзләрен билгесезлеккә төбәп катып калды. Шул хәлендә ул күпме утыргандыр, тәүдә ерактанрак, җир астыннан килгән кебек булып, ә соңрак бөтенләй колак төбендә генә ягымлы тавыш ишетелде. Кызым, дим, кызым, ни булды сиңа, балам? Гөлзилә башын шул якка борды. Янында ак түбәтәй, ак күлмәк кигән, ак сакаллы бабай тора иде. Әйдә, балам, бетеренмә болай, югыйсә бөтенләй акылдан язуың бар, диде ул Гөлзиләнең иңеннән алып. Гөлзиләгә ул берчә Ходай Тәгаләнең үзе, берчә Хызыр Ильяс булып күренде. Бераз хушына килгәч кенә Мулла бабай икәнен төшенде. Мулла бабай кызны инешкә алып төшеп юындырды. Гөлзилә бер кадәр тынычланып калгач кына сорап куйды: "Кайчан кайттың соң, балам?" "Әле, кайтышлый гына." Мулла бабай башын читкә борды, үзе дә инештән су алып битен сыпырып куйды. Озак кына дәшми торганнан соң: "Киткән артыннан китеп булмый, кызым.
Алай бетеренме? Сиңа әле алар эшендә яшәргә кирәк. Үзеңне сакла. Чыгып киткәннән соң беренче кат кайтуым бит. Гөлзилә кыенсына иде. Барысы да әллә ничек. Нишлисең, балам? Һәркемнең үз дөньясы, үз юлы. Гел генә син теләгәнчә дә булмый. Менә язган булгач кайткансың бит әле. Каберләрен дә тәрбия итәлмәдем. Борчылма, кызым, канат үскән кошлар оча инде. Ә без монда ни өчен? Сез тыныч күңел белән очсын өчен без. Канатыгыз салса, кайтып хәл алыр өчен. Ә кабер, зиратта караусыз каберләр булырга тиеш түгел, балам. Кабернең кадере бетсә, яшәүнең бәясе кими. Гөлзиләнең хәле арулануын күреп Мулла бабай: "Ярый, балам, өеңә кайт инде. Минем азрак эшем бар иде", дип саубулашты да зират ягына атлады. Гөлзилә аны рәхмәтле карашлары белән озатып калды. Бераздан дәртләп китте һәм Мулла бабай артыннан йөгерде. "Мулла бабай, чак онытып җибәрмәгәнмен. Менә, безнекеләр рухына дуга кылырсың." Гөлзилә аңа 100 сум тутырды. Мулла бабай бер акчага, бер кызга карап алды. "Садаканы зурдан бирергә дигән сүз юк. Хәлеңнән килгәнчә генә кирәк. Бәлки булай зурдан купмассың", диде аннан соң. Гөлзиләнең үзе нәкъ шундый садака бирергә теләвен белгәч, утырып дуга кылды. Елап күңелен бушаткангамы, Мулла бабайның җылы мөнәсәбәтеннәнме, Гөлзиләнең җанын рәхәт бер тынычлык биләп алды. Бу тынычлык туган йорт капкасын ачып кергәч тә бозылмады. Таһир белән бергә кайнар мөхәббәт сүзләре пышылдашып торган капка. Кызның күңелен сагышлы бер ләззәт телеп үтте. Алла буйрса, тагын очрашырлар әле. Газапка әверелеп барган хисләр чиксез бәхеткә әйләнер, җанга канат куяр. Ишек алдын бәпкә үләне басып киткән. Шулай да алар яландагы үләннәр кебек назлы, ягымлы түгел. Ә бары тик кеше яшәмәгән йортларда гына була торганча кырыс, хәтта бераз салкынрак та. Алар ташланды дөньяның рәнҗеше, үпкәсе кебек. Яшелчә бакчасын әдәм биеклеге булып алабута, билчән, әрем кебек һәртөрле чүп үләне томалаган. Алар шул тиклем куе булып, күңелгә шомлы күләгә төшереп торалар. Бу нигездә тормыш агышы сизелми, ничектер вакыт туктап калган сыман тоела. Ә бит шау-гөр килеп торган чаклары да бар иде. Бакчада төрле төстәге гөл чәчәкләр үсә, ишек алдында мал-туар, кош-корт, мәш килә иде. Ә бүген юк. Гөлзилә инде үрсәләнмәде дә, еламады да. Ул тыныч иде. Туган ягына кайткач, ул никадәр югалтуларга дучар булганын аңлады һәм сызланулар күз яшьләре аша шул югалтулары белән килеште. Бу килешү никадәр генә газаплы булмасын, Гөлзиләгә яңа көч өстәде. Шушы югалтулар өчен әрнемәслек итеп яшәргә, куйган максатына ирешергә тиеш ул. Сәхнәгә менәргә, җырчы булырга гына түгел, авылның горурлыгына әйләнергә тиеш Гөлзилә. Шунда аны туган нигезе дә, газизләренең ятим каберләре дә, инеш һәм сөн тулкыннары да, урман кырлар да гафу итәр. Шунда гына ул туган җиренә әрнүсез кайта алыр. Ишек келәсен ычкындыргач, тукылдатып алды. Бераз көтеп торды. Ни өчендер аңа әти-әнисе кечкенә Гөлзилә йөгереп чыгар төсле иде. Мөгъҗиза булмады. Эчкә узды. Урамда җылы булса да өй эче җиләс иде. Бөтен нәрсәдә Гөлзилә калдырып киткәнчә торган. Бары тик утыргычларга, өстәл өстенә ишек яңагына юка гына катлам булып тузан яткан. Гөлзилә аны учы белән сак кына сыпырып алды да уйга талды. Тузан. Юк, тузан гына түгел шул бу. Агышыннан туктап калган вакыт бу. Буылып калган гомер. Йорт гомере. Бары тик әнә шуларны юып алганнан соң гына бу йорт бүгенге көнгә кайта, яши башлый. Гөлзилә киемнәрен алыштырды да тәртип урнаштырырга тотынды. Ул һәр нәрсәне җентекләп тазартты, тик һәрберсен кабат үз урынына куйды. Кайберләрен, әйберләрнең әлеге торышы ничектер кадерле иде аңа. Һәр эшен яратып, эчке бер ләззәт белән эшләде.
Күңеленнән дәртле көй көйләде. Таһир килер, бүген кичне шушында үткәрербез дигән өмет дәртләндерде кызны. Сөйгәне хакында уйланудан гына да ул чиксез бәхетле иде. Күпме вакытлар буена тилмереп көткән очрашу, кавышу мизгелләре якын, бик якын иде.